Инде бер көннәрне бабайлар белән без крышаның калайларын төшердек инде. Аталарны алып киттеләр. Бүген инде Алла теләсә, үзебезнең мәхәллә картлары шәһәрдән дә килә диделәр. Җыелышып, сәгать 8-дә машина була, кран була. Менә шушы үзебезнең бик матур була торган столовыйбызны, халык ашата торган урыныбызны төяп китәрбез, Алла теләсә. Инде Алла кушса, яңысын заказать иттек. Булды. Вот. Бак, бак. Эшләпәгез бигрәк матур. А? Эшләпәгез бигрәк матур. Дөрес, дөрес что ли? Әйе. Кая карый әле? Кая акыллы? Күренәме? Үзәк шәбен шулай. Аркылы. Менә бу Сайфулла кая йөри икән? Шунардан ис китә. Син ник эшне башламадың әле? Менә шул хәтле безнең азапланган торутыбыз менә юкка китте, эшебез юкка китте. Менә шул хәтле КАМАЗ белән төяп китерделәр, бушаттык. Аннан фундаментын да фундаментка куйдык, ясадык. Нюк тыктык күпме. Нюкләрне итеп йөрдек, куеп йөрдек. Булыштык, крыша ясаганда, бурасын өйгәндә барысына да булыштык, ясадык. Аннан килделәр дә яндырып та киттеләр менә. Кем яндырган, кем дә белми. Кем Кызганыч кына соң инде. Бик каты, авыр кичердек бу хәлләрне безнең. Ишебез китте, дөньяда шундый кешеләр бар икәненә. Да. Шундый яман начар кешеләр бар икән бу дөньяда дип иш китте, иш акыл, иш акыл китте. Язып куй, менә бу абый егылып төште дип. Егылдыгызмыни? Түшәм, түшәмгә менгән иде. Егылып төште, егылып төште. Исеме Саид. Менә моны основаниесен ясарга тотынган идек. Основаниесен ике көндә заливать иттек, коколен чыгардык. Аннан соң бурасын ике көндә эмә җыеп, егетләр менә мәчеттән килүчеләр, кемнәр мәчеткә йөрүчеләр, строительләр, барыбыз да мөселманнар килеп җыеп килгән идек. Ничә көндә Аннан булды? соң бригада килеп инде Рамил менә Рамил крыша ясаучы полностью крышасын ясап бирде. Ә менә шундый бәлагә тап булдык. Шунардан соң менә безнең ясаган эшләребез ничек әйтергә кирәк. Кемгәдер мешать итте бугай. Яндырдылар, менә хәзер бер көндә сүтәбез инде.